Бик шатланабыз ачылганга. Тие иске небез бик салкыны бар бу кулкада торгада оңайсыз ие. Мында инде хәзер бөтен ни бар? Җылы булыр Алла теләсә. Түбән Нурлатыларның шатлыклары йөзләренә чыккан. Авыл уртасында тезелеп ятучы яңа модульле ФАП беркемне дә битараф калдырмады. Эш барышы белән кызыксынып яшәделәр алар. Бу мизгилләрне озак көтәргә туры килмәде. Заманча бина берничә ай дигәндә торгызылды. Аны ачу тантанасына халык бәйрәмгә барганда җыелды. Мин уйлыйм, менә бу здание, бу төзелгән бина ул һәр вакыт Түбән Нурлатлар өчен Мында мәрәҗәгать итеп, мында кирәкле ярдәмен алып була торган бер урын булыр дип, мында чын-чынлап халыкны ярата торган, халыкка ярдәм кулы сузарга әзер торган медработниклар эшләр дип, һәм инде менә монда алган ярдәм әлбәттә ул нигездә бүтән төрле булачак. Чөнки аның оборудованиесе да инде яңартылган һәм уңайлыклар да тудырылган, суы да кертелгән, газы да кертелгән, ел урында булдырылган. Символик ачкыч тапшырылды, кызыл тасма киселде. Бина ишенә үтүчеләр аның никадәр уңайлы, якты, җылы һәм иркен булуына сокланды. Салкын, бер бүлмәле иске медпунктка йөреп арган өлкәннәр төзүчеләргә, район җитәкчелегенә ихластан рәхмәт әйтте. Шуларның берсе Шәмсурой Хөсәенова, яңа модульле ФАПның ул беренче пациенты булды. Кеше килеп укол жасатып та киттем мен беренче. Бүтәннәр авырмасын инде. Сирәк кенә килергә булсын. Бурашыбыз бик әйбәт. Телефон белән җәшсәк тә шауып килеп битәтенне белми, икәнне белмәй. Алланың рәхмәте яусын анарга. Бик шады. Моңа кадәр безнең районда шундый ук фельдшер-акушерлык пунктлары Зүзәй һәм Шишмә авылларында ачылды. Сәламәтлек өстенлекле милли проекты кысаларында төзелүче бу заманча медицина биналары беренче медицина ярдәме күрсәтү дәрәҗәсен үстерүдә алга китеш. Мин инде бу авылда 87 елдан бирле эшлим, шул вакыт эчендә инде берничә бина, берничә бинага күчәргә туры килде. Алар инде барсы да авырулар эчендә һәм безнең эшләгән кешеләр өчендә бернинди уңайлыклар да юк иде. Алар инде барсы да бар инде хәлдәгеләре салкын иде, су кермәгән иде. Менә бу медпунктны без инде күптәннән көттек. Кайчан да булса булыр дип көттек бит инде. Медпункт бу ачылгачтан шатландык. Ул бит инде бик зур бәйрәм безнең өчен. Монда инде барлык кабинетлар да бар, бөтен шартлар тудырылган. Һәрбер больной өчен бит инде һәрсенә диярлек отдельный кабинетлар бар. Процедурныйбыз бар, фельдшер бүлмәсе бар, акушерка бүлмәсе бар, детский бүлмә бар, кыз хатыннар карый торган бүлмә бар. Аннар тагын дарлар сатыш өчен аптечный киоск да бар. Киләсе елда районның тагы 2 авылы да шундый кызгылт сары төстәге биналар белән мактана алачак. Һәр хәлдә район үзе хастаханәсе җитәкчелеге шулай планлаштыра. Менә һәр бүлмә бар. Терапевт будет бында вопинде килә торган булайым, врач общей практики килә и гинеколог менә үзләре көннәрен билгелиләр һәм айына беренче тапкыр чыгып, шунда приемга по график килә торган балалар. Чөнки урыннары бар, бүлмәләре бар. Эшне уже алып барга була. Түбән Нурлат фельдшер-акушерлык пункты 900 кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Башлангыч мәктәптә белем алучы 24, балалар бакчасына йөрүче 35 сабый да бу мәһабәт бинаның нәни пациентлары булачак.